Хәзер инде иман турында. Кай бер кешеләрдән сорап кара, син мөэминме дип? Әйе диячәк. Нәрсә соң ул иман дип сорасаң, белмим ди. Син сүннәт әһелеме дип сорасаң, әйе ди. Сүннәт әһелләре иманга нинди аңлатма бирәләр дип сорасаң, шулай ук белмим дип җавап бирә. Ничек соң шәригать буенча иманның дөрес билгеләмәсе? İman 5 нәрсәдән тора. Тел белән әйту, йөрәк белән инану, йөрәк белән һәм тән әгъзалары белән гамәл кылу, Аллаһка буйсыну белән арта һәм гынахлар белән кими. Ягъни 5 нәрсә булырга тиеш: әйту, инану, йөрәк гамәле, тән гамәле, иман арта һәм кими. Әгәр берәр кеше шәригатьтә бар килгән нәрсәне теле белән әйтеп, йөрәге белән инанмаса, мондый кеше мөэмин була аламы? Кем әйтә? Юк, бу кеше мөнафик була. Мөнафикларның иң югары төре, мондай кешеләр җәһәннәмнең иң түбән өлешендә булачак. Ярар, икенче сорау. Кемдер шәригатьтә бар килгән нәрсәгә йөрәге белән ышанып инана, ләкин теле белән әйтми. Мондай кеше мөэминме? Йә инде зәгыйф иманлы кешеме? Йә инде күфрлек белән иман арасындамы? Кем әйтә? Күфрлекнең имамнары, башлыклары нәкъ менә шундый хәлдә иделәр. Фирғаун, Иблис, Әбу Джәһел, болар барысы да йөрәкләре белән ышандылар, ләкин телләре белән әйтмәделәр. Бөек Роббыбыз Аллаһ әйтә, йөрәкләре белән ышансалар да Аллаһтан килгән могҗизаларны кире кактылар. Йөрәге белән инанып, теле белән әйтергә кыдрәте булган кешене әйтүдән нәрсә тоткарлый? Шуңа күрә, иманны нәрсә дип әйттек? Әйту, гамәл кылу, инану, арта һәм кими дидек.